Күңелләрдә калсын бергә шат. Дусларым, минем дусларым, күңелләрдә янсын улышат. Язмыш аягына ташласа да, хәтерләрдә калсын бергә шат. Кошлар булып, очтык хыялларда, куллар булды, һәрчак кулларда. Сездән якын, сездән кадерлерәк дуслар таба алмам дөньяда. Дусларым, минем дусларым, күңелләрдә янсын улышак. Язмыш аягына ташласа да, хәтерләрдә калсын бергә шат. Дусларым, минем дусларым, күңелләрдә янсын улышак. Язмыш аягына ташласа да, хәтерләрдә калсын бергә шат. Язмыш безне бергә җыеп алды, бер сукмактан бергә. 2015 ел, Виктор. Тагын танышабыз. 35 елдан соң танышабыз. Кем булып беткән, кайларга барып җиткән, шуның белән ортаклашабыз. Что? Главное, киргәнсез, укырга киргәнсез, молодцы. Что? Журнал бар ия, классный журнал. Кайсы кыз алды? Не мудрите, рыба гниет с головы, терпение скрипит. Что написано пером, не вырубишь топором. Давайте, ребята, Насриева Эльфия Овзал кызы 8-нче сыйныфны 5-нчегә генә бетердек тә, әйдә җырлап күрсәттеләр. Тоттым да Катюшаны дөмбердәттем. Давай шык диделәр. Кемнәр генә миңа әйтер икән, бәхеткәйне каян табасын? Ярсу аттай, кызу атлап, гомеркәем, кая чабасың? Сагындырып калды, кайтмаска дип, бик еракта. Мәктәп елларым, балачакның алтын чырларына алып кайта бары уйларым. Сабый кызчыкларны каршы алды, Минзәләнең тыныч каласы. Әйтегезче, гүзәл яшьлегемә кай юллардан кире барасы? Бүгенгедәй хәтеремдә минем иң беренче дәрес химия. Петеровская идея. Анабыздай саклап йөрүче Мидхатовна булды Зөлия. Бәрәңгеләр җыйдык без ярышып, Дания каты җыя иде. Артыннан кул чигеп булмый иде. Карлы яңгыр яуган чакларда ташлап эшне чаллы юлларыннан таралыштык туган якларга. Александр Крамбой, помните? Красыга чыгып качты. Булай, килгәч дигән идек. Стипендияләр булмый дигән идек, булды Аллага шөкер. Акчада торган чакларыбыз көлеп кенә искә алырга. Эх, дусларым, калган гомерләрне үкенмәслек яшәп калырга. Минзәләдән китеп эш башлауга 35-не кызлар тутырды. Килгән сайын кабат Минзәләгә көлешүләр бергә утырды. Аклы күпле баян тавышлары колакларда шыңлый бүгендәй. Зур бәхетләр телим барчагызга. Шатлык яусын гомер сөлгендә. Белем бирәм диеп канны эчте. Хан кызыдай сылу Әлфия. Койсызның хәтерендә калган кызлар иҗат иткән ария. Эзләдем бу арияны таба алмадым. Кино дигән фән буенча Ингел абый булды бик усал. Көр тавышлы Завуч апабызның исемнәре иде Нурбисал. Яшьлекләрне искә алыр өчен җыелышып шушлай барыбыз. Үтә икән гомер аккан сулдай. Әби булып илде барабыз. Йөрәгебез бары 18-дә, олыгаеп бара яшебез. Кунак кына без бу дөньяларда, гел уңышлы булсын эшебез.
Biz bik бәхетле. Менә шул очракта монда алтын таулары да кирәк түгел. Без үзебезнең пар канатыбыз менә иптәшебез белән исән сау тигез булып, бер-беребезгә хыянат итмичә, менә шушылай гомернең азагына кадәр бергә яшәсәк, барыбыз да ни бәхетле. Hürmetli kurstaşlarım, yılmayularınız bilen eretip sağışlarını koyup barıgız yüzünüzünü karşı iskençillerge. Kosmosta şol tübe yapılmagan, küp nurlar boşka şeşile, siz eytirsiz kısır kaygı bilen, ok düşürme kızı şeşine, uylanırsın, yürekte bir şulay, şamalamı tüge hislerin, ulşergeydi küp melüşü, məğneli öşüşün gitkenin, mehabette az mı hisin tügüle, 30 yıl bula isin kiter salsan hisapka, emme kartlar kışın bitti diyer, hisin bitti demez hiç kaçan, Kıyaş süngede de sürülmedi, жылысының жерге көшкені. Кіші яши үлі, ләкин үлмей ішіне көшіп қалған хислері. Ихтибарығыз үшін рахмет. Однажды лебедь рогда щука, какой-то таранта туда-сюда. Один тащит облака, другой тащит воду, третий совсем подозрительно тормозит. Молодьба не такова, дай мой шаг 5 рублей, любой конец Ливана отвезет. Однажды Господь Бог послал ворон кусочек брынза, по-армянски сыр. Ворон схватил кусочек брынза и летит, глядит, сосна стоит, и той пора лиса бежит, подбегает и говорит ворону: какой фигур, какой натур, видно бывший физкультур, какой отец, какая мать. Ворон разинул паз и кусочек брынза полетел вниз. Есенин 26 хатынға үйленген, бізге кел бірге генә тұрған. Егет бір қызға сөйлейді, тіге қыз енді жүріп тойған қабақат. Dostlarımның иң башына қайғы килсә сөйләм, шатланыр минутларымда алар белән сөйінәм. Dostlar булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Dostlar булса бу Kızlar tiple bulgan, yigitler de, iminleri de tutmadılar çok. Bütün şanılarla yapacağım. Не спрятаться, не скрыться, листья желтые, скажите, что вам снится. Один разлук, всего один лишь только раз, сдулся дым душе у нас, один лишь раз. Байларсыз сабақташылар, егетлер қызларыбыз, ұлы yolға затып қалған оқытушыларыбыз. Байларда сіз сабақташылар, егетлер қызларыбыз, ұлы yolға затып қалған оқытушыларыбыз. Ұлы yolға затып қалған оқытушыларыбыз.